Қаршы олығыз, ойынның олып барышысы Руслан Харисов. Исәнмісіз! Қайырлы кеш, телевизор қараушылар, томашашы, Қозан, бүтін Татарстан, исәнмісіз! Юқағына бүтін Татарстан демедім мен, чүнки бізні қорылар бүтін Татарстанда, мұнда бүтін Татарстан залда, сәхнәдә, жюрида, чүнки бүгін бүтін Татарстан Татар лигасында әйдә шоярта жиылған. Исәнмісіз, достар, әйдәгіз башлыйбыз! Достар, бүгінгі ойында бірінші ширек финалда 6 тоқым менің ортында тұралар. Алар ярышашақлар ширек финал... Бүгін менің ортымда 6 тоқым, алар барысы да ярым финалға шығу үшін ярышашақлар. Кім аларны бәйәли? Кім бүгін жюрида? Шул сұрауларғына қалды бұғай, әйдегіз олар білен де тоныштырып кетем. Бүгін жюрида Татар эстрадысының популяр жыршысы, автор башқарушы Ринат Рахматуллин. Ринат, яңғырны сіз шақырдыңызмы бүгін? Пока жаусын әлі, нар тұқтатам әмі. Все, келіштік, зұр рахмет. Шулай ұқ жюрида жыршы, блогер, Алтын Барс премия лауреаты. Көйле башладың мы, Рамиля? Стендап комик, үй түзуші, бүтін ішкәді алтын пулларының алқышлап, қаршы алығыз Рамиль Закиров! ТНВ каналы олы барышысы, Хоман мұнда язылған Ойвас радиосы телеграм каналын бұлдырушысы Ойвас Садыров! Татарстанның шоянлар һәм топтырлар клубы Шолт Мұхамаджан проектларының жетекшісі Рамиль Агдиев. Һәм бірден бір қыз Татарстанның популяр артисті Лейна. Шулай тіріп тоныштық жюрилар білен әйтіп қоясын келе, бүгін жеңуші команды 50 000 сум ұта. 50 000 сум! 50 000 сум! 50 000! Жюри білен тоныштық, енді ғадаттәгіше біз бұл сөзлерсіз ойынны бір қошанда башламайбыз, шуңа көре мен қазір шитке кетем. Әйдегіз тоқымнар, біз бұлдырабыз! Рәхмәт, ортқа. Тик, әйде шоярттағына тоқымнар олға деп қышқыраларда ортқа кетелер. Міне, шундай біз қызық лигі. Ғадеттәгеше шулай оқ мен командалар әзірлене, тоқымдар әзірлене, біз енді әлбәтті рәхмәтлері бізді оқимыз. Әйдегі сіз олқышлысыз, мен оқим. Кеттік. Әйде Шояр Татар лигасының ұйыштырушылары. Татарстан Республикасында яшаучы халыкларның татар тілін һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия. Аларга зур рәхмәт. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы. Менә. Һәм инде әлбәттә Татарстан яңа гасыр телеканалы. Зур рәхмәт аларга да. Так, ну нәрсе, башларга без әзер, зал әзер, тақымнар әзер, жюрилар әзер, әйдәгез башлап җибәрәбез. Мин беренче тақымны игълан итәм. Крәшеннәр тақымы! Тыпырдатып бер басмага
болмаш бию боламын да юл Йөрәгемне тикшермәгәч табиб боламын да юл Чыгып-кырда көлдермәгәч шаир боламын да юл Моңсыз майли күтәрмәгәч аймаз боламын да юл Хәй, тыр-тыр-тәйм, хәй, тыр-тыр-тәйм, хәй, тыр-тыр-тәйм, хәй, тыр-тыр-тәйм Крашеннәр җыелма командасы Сабантуйларга менә дигән төркем Сәлам! Рәхмәт сезгә фестивальдә безнең өчен уйнап торганыгыз өчен, безне алыштырганыгыз өчен. Хәзер инде үзебез уйныйбыз. Китсәгез дә була. Пока, кызлар, рәхмәт. Ничек инде китсәгез дә була. Трассадагы күбәләк кызны кем уйнаячак? Ник менә Вадим уйнар. Уйнамыйм мин. 2000-гә. 5 минут кына, яме? Сөйләшсең. Гомумән, без командага сезнең урынга Римма Никитина чакырдык. Ул хотя бы популяр. Римма Никитина булай җырлый беләме соң? Булдыра ул, булдыра. Менә карагыз. Вот так. Менә күрдегезме? Ли плюс-минус синең шикелле җырлады ул Ли. Ничек соң ул плюс-минус? Ну, плюска булдыра, минуска әлегә юк. Менә миндә, менә дигән җыр бар. Минем адекват булмаган дустым турында. Яңадан. Минем дустым батыр егет, ауга йөри пычак тотып, кичә аңа аю очраган, пычак тотып ул аңа ташланган. Хәтере виночек туганнарыннан, коллегалардан һәм дә дуслардан. Hayvat кеше иде, hayvat кеше. Ну дурак. Дурак. Андый җыр миндә дә бар. Башкорт бабаем турында җыр. Ясап куйган бик зур сарай, ләкин юк анда малкай. Бикләнә шунда хәрҗәй, һәм куа ул сәмәй. Ярар дуслар, киттек миниатюраларга. Миниатюралар күрсәтер кемнең кызык икәне. Киттек! Күбегез белмидер, ләкин һәр егет синхронист. Айнур! Күз алдына китерегез, русалка, стриптизерша. Did you never worry that I come? Күз алдына китерегез, мунчада булган хәл. Ай, бабай, сез! Шыгар! Шыгар минем, бабай! Шыгар мин шыгар! Тегендә шыгар, бабай! Я бабзыңны! Бабай, шыгар мин тегендә! Я бабзыңны! Шыгар булды! Бар, абыеңны чакыр. Ваня! Сине!
Нәрсе, әзірләніп келдім деп ойлайсың ма? Ха? Әзірләндің ма? Рахат па, ха? Рахат па? Мини-маркетта булган хәл. Мини-маркет екен. Супермаркет деп тұрам. Хөрмәтле дуслар, менә без хәзер сезнең белән монда бәйрәм итәбез, ял итәбез. Ә безнең әти-әниләр, әби-бабайлар хәзер авылда җиң сызганып эшлиләр. Әйдәгез аларга ярдәм итик. Кайфләрен күтәреп сәлам җибәрик әле. Сәлам! Җәйнең башында, яңгыр яуганда, КВН уза, Чулпан залында, ярым финалны ясагыз әле. Макияж эшләгез әйгәш, Шиңгәш чәчәкләр, шиңгәш чәчәкләр, шиңгәш чәчәкләр, шиңгәш чәчәкләр. Крәшеннәр җыелма командасы. Сабан туй өчен генә түгел, ярым финал өчен дә менә дигән команда. Рәхмәт, дуслар! Керәшеннәр һәм аларның яңа ансамбле. Алкышлар керәшеннәргә! Әйтүемчә, чемпионнар, икеләтә чемпионнар һәм инде әлбәттә иң авырын аларга бирделәр. Башларга, концертны башларга. Сезгә дә хәзер авыррактыр, уйланасыз, нәрсә куерга? Алар бит икеләтә чемпион. Күп көлдем, әз көлдем. Шуннан тора бит инде смайлар. Кадерле жюри әгъзалары, әйдәгез смайларга күчик. Көлә торган, елмая торган һәм моңсу смайл. Кемдә нәрсә? Так, мин моннан кызганыч күрмим битләрегезне. Күрәм 3 елмая торган смайл, 1 көлә торган һәм тагын 1 көлә торган. 2 көлә торган һәм 3 елмая торган смайл. Алкышлар жюри әгъзаларына зур рәхмәт. Әйтәсе сүзегез бармы? Или күрсәттегез дә качтыгызмы? Или әйтәсез? Бір-екі сөз мүмкін болса айтып кетем. Айвазды. Бәлки күплер көткәндер хәзер бүтініміз дә біз күлә тұрған смайл қойғарбыз деп, менеке елмая тұрған аңлатам не үшін. Біз мұнда бәйе қойғанда ғұмым ойыннан тыш әлі команданың мүмкінліклерін дә бәйелейбіз. Біз бетінде бұл команды яқшы біләбіз. Һәм менә бұл команда үшін, бұл миңа қалса әлі мұның қадар күлерлік болмалы. Бұл біріншіден. Екіншіден, білесіңіз, профессионал командаларының шундый бір үзенчәлеге бар. Алар күпмедер вакыт үзләренә бик нык ышана башлыйлар да, әзрәк кенә теге җиңелрәк карыйлар уенга. Ничектер менә үземнән дә чыгып әйтәм, кайракта сәхнәгә чыгасың, шуның кадәр күп чыкканнан соң чираттагы чыкканда, менә ничектер җиңеләеп чыгасың. Менә шуның аркасында кайбер кичкенә генә хилафлыклар барлыкка килә. Менә экран белән, тавыш белән әзерләп бетмәгән мөмкинлекләр бар иде, моментлар бар иде. Шуңа күрә алга таба буларны, менә шундый кичкенә генә детальләрне дә сез алдан белеп, алдан хаталанмаска дип эшләргә тиешсез иптәшләр. Мин шундый фикердә. Рәхмәт. Рәхмәт, Айбас. Рамил, син әйтәсеңме? Синдә микрофон күргәнемчә. Миндә. Рамил Закиров. Рамил Закиров, Рамил қойасың. Минем әйтәсе килгән сүзем бер генә, егетләр, кызлар, бу сезнең иң көчле уеныгыз булмады. Сезнең кызыграк та уеннарыгыз бар иде, минем күргәнем бар. Һәм миңа калса, әзрәк кенә репетициялар җитеп бетмәгән шикелле булып тоелды миңа. Шуңа күрә мин елмая торган смайл куйдым. Шул. Яңа заголовоклар. Рамил Закиров керәшеннәргә җитеп бетми. Нормально? Җитә. Кызгына ясыйбыз без аны. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт. Минем дә генә әйтәсе сүз бар. Беләсезме, менә
Әйдә шаяртта, КВНда шундый тактика бар. Син сезонның башында үзенең бүтән көчен күрсәтмисең. Теге сине анарысың үзең белән чагыштырмасыннар өчен. Әйе, бүген алар менә шундый көч күрсәттеләр, ярым финалда тагын да күбрәк, һәм инде финалда күбрәк күрсәттеләр. Шундый тактика КВНда бар. Шундый хитрый тактика. Хәзер син аларны өйрәтәсеңме? Юк. Ләкин менә шундый сорау, менә башта туа. Бу бит мишәрләр түгел, бу керәшеннәр. Мишәрләр шулай эшләр иде. Без тикшермәдек, бәлкем аларның мишәрләре дә бардыр. Ләкин керәшеннәр ул бик оста команда, һәм инде мин ышанам, алар бүген ярым финалга үтсәләр, тагын да көчлерәк булырлар. Шул. Амин. Амин, шулай булсын. Алкышлар, Рамил. Булдымы? Мин күрмим просто, гафу итегез, моннан күрмим. Бу бит барыбер съемкага эләкмәс. Все, булды бугай бу. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт керәшеннәр. Моны җыярга кирәк, я. Так, хәзер рәхмәт укыйм, без алкышлыйбыз, киттек. Безнең партнерлар. Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы. Гафу итегез. Сез моны җыясызмы, керәшеннәр? Монда себерке ята. Яртысы практически. Так, ярар. Ярар, соңрак җыерлар иртәгә. Без дәвам итәбез. Киләсе такым креатив исем белән. Аның плакатлары да күпаларның бүген мин тикшердем. Казаннан Сугансерлар. Каршы алыгыз. Hopp. Oldu kuluma üzülüş durlar. Koya kildi, uçuruk final. Koya bizge, olkışlar. Сызгыдан Сугансерлар. Olda hürmetli jüri. Ya gülen, ya yılı. Sahne bizim için tomba. Барабыз финалга таба. Uğra sulga bırılış. Sizden bizim kuldanmış. Mektepten eligine çıkış. Nuka кайда сезнең тавыш? Kazan. Сәлам. Kutlağız. Biz mektebini tamamladık. Карагыз әді, имтиханнарны нашар бирсәк, кая укырга барабыз? Татфакка инде, анда бит бөтен кешене алалар. Ник шулай дисен? Соң акыллы кеше булай биеп җирми бит инде. Укытучылар дегеннән, безне 9 ел белем биргән укытучыларга рәхмәт әйтәс килә. Минем яраткан биология укытучысына Алсу Хромосомовнага рәхмәт. Ой, балалар, рәхмәт сезгә бик зур шулай хөрмәт иткәнегез өчен. Карагыз әле нинди матурлар. Ну-ка фотога төшерим әле. Бетеш, минем бүлмәдәге скелетны нига алып чыктыгыз монда? Ринат, син икән бу. Ярый, рәхмәт балалар, сау булыгыз. Һәм шулай ук безнең Шаян тарих укытучысы Руслан Наполеонга бик зур рәхмәт. Бетеш, балалар, нәрсә? Выпускной дип мунча яктыгыз, моны себеркеләрегез ята идәндә. Яра, китәсез инде, ме? Китәбез. Яра, каршыгызга печеньеклар ушырый икән. Шейгә моны башарсыз. Ярый, киттем. Рәхмәт. Әлбәттә инде безнең иң яраткан физкультура укытучысы Криштиану Рональдога. Алдалый бугай ул безне. Юк инде, медальләрен дә күрсәтте бит. Точно. Но мен барыбер ышанмыйм инде. Рональдо лыжня Россиядә катнашканына. Пушак Россия Сафасион, путупара турыш. Менә сезгә дәгән бүләк. Нәрсә диде ул? Рәхмәт диме? Ул да татарча икән бит. Хәминдә әлбәттә бик зур рәхмәт класс җитәкчебез Эльвира Фанисовнага.
Нигә бутсыдан? Балалар, мен бит хәзер ярты ставкага физкультура дәресендә укытам. Но укытучылар җитми бит әле, күрмәдегезме? Ярый, карагыз әле. Сездә башка төрле торт юкмы соң ул? Нәкъ шушындый тортны бик күп каяндыр җыелган миндә. Yok шул шушы гына. Ярамады да ярый инде. Балалар, менә мин буш кул белән түгел, сезгә китап алып килдем. Куягыз коргалы. Ага. Курыгыз әле. Монда бит безне яраткан миниатюра. Китек! Күз алдыгызга китерегез, пожарный хезмәткәре вызовка килгән, ләкин үзләренең әйберләрен унутып калдырган. Жалко инде. Әйе, Ничә сумга төзегән инсың? 7 миллион. Күп. Мен былай әйбер, пожарник түгел, образование буенча медик мин. Былай бер җирендә авыртмыймы? Yok, нормально. Ярар. Иң мөһиме сәламәтлек. Медиклар бармы? Медиклар, медик! Seni çakralar akırsı. Юк, мен хәзер пожарник бит. Sen nega şunga kalıp kildingsin? Юк, мен сразу килдем. Ник бой, 2 ай таман назад жанып бітпейтінді. Туктале, бу урожайная 16 мы соң? Урожайная 16 артта. Әйбәт яна. Келешем. Ахырдан инде Лейна сезгә мөрәҗәгать итәс килә. 1-2 ел элек сез безнең авылга концерт белән килгән идегез. Шунда мин сезнең белән фото төштем. Менә. Мин ул. Һәм мин сезгә яратам дидем. Хәтерлисезме? Ә сез миңа үсәле үскәнем дидегез. Матурым, мин үстем. Күңелнән сез сәхнә артында көтәм. Ә сезнең белән Су гангстер такымы иде. Игътибарыгыз өчен Рәхмәт! Барысы да яхшы булыр, минем язмыш миннән торыр, матурым бәхетле булыр. Алкышлар, Су гангстер, Казан! Әйдәгез әле плакатларны күрсәтегез әле, камерага төшерик. Плакатлар, Су гангстерлар! Менә бит алар. Бүтін җирдә 6 плакат. Карагыз әле, бүтін мәктәп җыелган дирсез. Так, бу зур плакатны төшерегез, аты жюри әгъзалары күренми. Жюри әгъзалары, әйдәгез, нәтиҗәгә күчик. Смайлар күтәрегез, кем елмая, кем көлә, кем моңсулана бәлкем. Так, 3 елмая торган смайл күрәм мин әлегә. 4 елмая торган һәм 1 моңсу. 4 елмая торган, 1 моңсу смайл. Дөрес күрәм бит мин. Име? Хәтта монда алда плакат белән утырган кешеләр дип карыйлар артка. Бәлкем ойвазга карыйлардыр. Әйдәгез әле берничә сүз, чөнки яңа токым фестивальдә беренче тапкыр чыгыш ясады. Менә икенче чыгышлары берничә сүз кирәк аларга. Егетләрнең, кызларның экспрессиясы бар, нурлары бар йөзләрендә, ләкин тәҗрибә юклыгы күренеп тора. Беренчедән тәҗрибә юк һәм икенчедән юморның, шаярның концентрациясе юк. Бераз гына менә хәзер шушы сез инде җитди татар юморында катнашасыз. Монда бераз икенче төрлерәк шаярга кирәк. Бәлки әле сез менә шушы мәктәпнең шаукымыннан чыгып бетмәгәнсездер, шуңа күрә сезнең алга таба киләчәктә миңа калса шансларыгыз зурдан. Әйтәм бит, сезнең иң мөһиме менә экспрессия бар. Ләкин менә тәҗрибә белән генә килә торган әйберне әле сез алып бетермәгәнсез. Шуңа күрә гафу итегез, билге шундый. Рәхмәт Айваз. Ул миннән рәхмәт, алардан түгел. Кем? Карагыз әле, булай шуннан да әйбәтрәк күренә. Лейна! Әйдә, синнән көттеләр, әлбәттә алар сүз Әле көттеләр. мин беренче тапкыр гына әйтәм жюрида, нәрсә происходит, аңлап та җиткермим әле пока что. Беренче команда да мине күлдермәде, до конца. Икенчесе дә, фото күлдерде, конечно.
Наверное, ниндидер жадность житмеда, жадность. Вот такое. Не отдам победу. Мне вот такое хотелось почувствовать. Поэтому, ребята, молодцы. Фото-класс. Можешь подойти после концерта. Повторим фото. Обязательно. Сөз yok просто, сөз yok. Жадность ол нәпсі ме? Нәпсі жетмеді. Бірінші тапқыр іштем шымды команда. Сізге нәпсі жетмей. Yok, шыннан да әрбір жюри ағзасының өз фикірі бар. Әлбәтте, нәрседір жетмеді демек. Болды ма? Болды бұға жюри ағзаларына зұр рахмет. Рахмет, су гангстер. Ұзатабыз. Yok, сіз еске түшірігіз. Ол бит шыққанда импровизационный юмортықты көрдіңіз ме, аңладыңыз ма сіз аны? Ол бит анда сценарийда жоқ еді. Көрді де әйтті. Олқышлар Даниярға. Молодец. Молодец. Шул арада, тез арада юмор топты. Ярый, Елвина, рахмет. Так, давам етеміз. Бұл елны сіз, әгер сіз телеграм-каналын оқисыз екен, түрлі ВК-да оқысағыз біздің бірінші каналға сіз жазылғансыз мы? Жазылдыңыз мы? Бірінші каналда анда бик көп мәгълүмат шыға. Менә мәсәлән, быел безнең 5 шәһәрдә Алга лигасы үтте. Димәк, 5 шәһәрдә шундый зонал лигалар үтте. Әлбәттә инде анда җиңгән такымнар ширек финалга чыктылар. Хәзер берсе белән танышып китәбез. Быел Әлмәт шәһәрендә узган зонал этабында җиңүчеләр Сорманнан каршы алыгыз. Сорман районы Дөбөр Шатыр такымы. Kişirgəndəy Uylarımdan uyanam Biz bəxtli bugün bəxtli Şam kiləşəgimə Final güreşəgimə Yıldızlar qışağına Çindəy Şam kiləşəgimə Final güreşəgimə Yıldızlar qışağına Çindəy Qozan, sizdə şunday matur. Bəlkə köpləriniz bilmeydir, amma biz Yıldız bilən indi köp yıllar bir səhnədə oynayırıq. Köp yıllar birgə... Kim yazanda sen ha? Bir əlinə səxsəyətini telefonuma. Tək, parolən indi? Минем әнинең туган көне. Айнур, 1968. Брат, рәхмәт. Айнур җитте инде, у бит минем абай. Илмира кара әле. Син миңа Дубайдан берәр күчтәнә чап кайттыңмы? Дубайга барган идең бит. Мин сиңа күп итеп танылган Дубай шоколады алып кайттым. О, бир әле әйдә бир. Шоколад. О, шоколад. Минем хатын шоколад яратмый. Ярар, зок басып торабызмы әле без? Мансур әйдә, командуй. Let's go! Соңгы кыңгырау һәркем өчен үзенчәлекле яңгырай. Шул физрук белән Огага билет сатмаган булсам, мин дә бүген мәктәп бетерә идем.
Чәчтәрашта көтелмәгән хәл. Булды, сезгә ошыймы? Ашый. Яшьләрчә. Ләкин менә миңа ничек эшләргә? Соң, хәзер начальниклар толерант бит, аңларлар әле. Толерант. Син менә моны күрдеңме? Ничек эшләргә миңа? Ничек эшләргә? Biz bit yaş, kanımız kızgan, yüreklер tüp-tüp dibe. Kollarını üstke көтәрдек, һәм әйдә, бергә. Biz бейбез. Татарстанда милли туй үткәргән өчен 100 меңлек грант бирәләр. Кешеләр шул грантны алыр өчен нинди генә чараларга бармый. Бер туйны карап китик. Бездә бүген никахлашалар Татьяна һәм Владимир. Әйдәгез, киленне мендәргә төшерәбез. Что делать? Я вообще без понятия, импровизирую давай. Что, спать, что ли? Так рано. Нишле бу? Ханым, торыгыз. Все, что ли, уже? Такая странная традиция, да? Доброе утро, Доброе утро. Хәзер традиция буенча аз бүлешәбез. Ну ты прикинь, жениться не успели, уже имущество делим. Гуся! Хәзер сүзне Владимирның әнисенә Светлана Ивановнаға бирәбез. Я что ли? Сразу же? Я же не подготовилась. Можно на свое только, да? Ярый. Кадерле балалар, сезне чын күңелдән шушы никах көнегез белән котлыйм. Бар күгәрченнәрдәй шикердәшеп кенә яшәгез. Яратам да инде. У тебя что, мама на татарском разговаривает? Конечно, она же в доле. За 20-ку она и китайский выучит. Шуның белән никах өлешебез тамам. Яшьләр, әйдәгез, узыгыз. Рәхмәт сезгә барыгыз шунда. Хәзер икенче парны чакырабыз. Вәлиевлар, узыгыз. Исәнмесез? Исәнмесез. Қадірлі тамашашылар, біз бұл мәзәкні бұлай гына күрсәтмәдек. Қалған командалар үшін 50 меңні жеңбәсәгез, ничек акча эшләргә икән беләсез. Шаят әхмәс сиңа бездән, хәтта яшьләр килә күздән. Яши алмам синнән башка бу җирдән. Эй, син Рамил, брат, утырма, син бит күзеңдә сармана. Безгә кушып син җырла, без сарманнан, без сарманнан. Базан рәхмәт! Сарманнан дөбір шатыр. Рамил, сен де Сарманнан бит. Бірер сөз әйтесің. Ну әйдәгіз башта нәтижелерге көшекеге, әлбәтте. Так, смайлар, әйдәгіз, жюрилар, смайлар, кімге нәрсе ошады, күләсізмі, йылмаясызмы? Так, бір йылмая тұрған, екі йылмая тұрған, екі күлә тұрған, үш йылмая тұрған, һәм екі күлә тұрған смайл. Алқышлар, рәхмәт жюри әгъзаларына. Әйдәгіз, бір неше сөз нәрсе ошады, нәрсе житті бітмәді. Без Сарманнан. Вокальные данные Закировныкі сыман түгел, конечно. Ол Зейден просто, Сарман турында жырламас. Ярый, Сорман бик шот сезне күрергә монда, Казанда. Ниһаят шундый матур команда, һәм дә инде кызык команда. Берничә тапкыр рәхәтләнеп көлдем. Мин сезне котлыйм. Бу яхшы чыгыш белән. Сарман! Сезнең анда ничектер генетический уровеньдә, что ли? Сарман, и барысы да алга дип кычкыра. Шулай башланасының иртә, что ли, Сарманда? Иртән голова Сарман, барысы алга, иш аллыга.
эшләргә. Әйдә тикшерәбез. Сарман! Ну, залда сорманнар юк, Рамил. Залда сарманнар бармы? Қоя, қолны Мына көтәрегез. алда. А, Әйдә всё, тагы вот. бер тапкыр. Сез тоже Сарман! Все, молодцы. Берсе Җәлилнеке. Рәсеме нигә? Нишләп? Сез бүдегез алга кычкырда, ул просто Ул Сарман аша Җәлилгә бара. Җәлилгә бара, шуңа күрә. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт. Тагын сүзләр бармы? Юк да? Юк, дөрес аңладым. Давай, мен әйтәм. О, Ринат Рахматуллин, әйдәгез. Команда Сарванар матур, конечно, киемнәргез матур, үзегез матур, но юмор слабыйрак миңа калса. Да бераз юморны арттырырга кирәк. Ну, татарда була да юмор ул, конечно, слабыйрак, но тагын да көчлерәк юмор кирәк сезгә. Миңа шуңа күрә елмайган смайлик кына куйдым. Уңышлар җегетләр, кызлар. Рәхмәт. Рәхмәт, Ринат абый. Сезгә бит просто... Ренат абый, ничек инде юмор слабый? Әнә теге малай вообще зонада отырган кешене күрсәтте, ошамады что ли? Мен аны миңа юк бирештер дип уйлаган идем башта. Юк. Яра, күлмәк, что-то күлмәк знакомый, карале. Так, мәзәк булган бит сезгә әле генә уйга килде. Ринат абый, сезгә Рахматуллин. Нормально? Ну вот, аларды кысыман получается, да, примерно? Елмая торган смайл булса нормально. Булды. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Юк, Рамил, син әйтәсең что ли? Нет, все. Моннан күренми, гафу итегез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сарман, рәхмәт Гөлшат. Эй. Хәзер мин укыйм. Читкә китеп, чөнки монда безнең QR код чыга. Әйдәгез телефоннарны алабыз. Менә, все. Фотоаппаратларны кабызабыз, кушабыз, киттек. Әйдә Шояр социаль шелтәрләренә язылыгыз. Безнең телеграм-канал Әйдә Шояр уены Татар лигасы яратучы кешеләре өчен тулы тапшырулар, кыска үзүкләр, афишалар, хәбәрләр, приколлар барысы да монда булачак. QR код экранда. Кем язылган? Алкышлагыз әле зинһар өчен. Кем язылды? Шуннан да анда бит билетлар, афишалар гына түгел, анда һәрбер команда белән әңгәмә бар, нинтер кызыклы видеолар төшерелә, дневниклар алып барыла, име безнең бу алар бит инде берничә көн әзерләнәр бүгенге уенга. Шуның барысы да анда бар, кирип карагыз, кызык. Без дәвам итәбез. Киләсе токым бик ерактан килмәгән. Әтнәдән. Әтнәләр бармы монда? Тукайлар арасында, Сарманнар арасында. О, Әтнә! Каршы алыгыз Әтнәдән, Әтнә шутниклары. Сезнең каршыгызда Әтнә авыл хуҗалыгы техникумыннан Әтнә шутниклары. Без фестивальдә мощный чыгыш яшаганнан соң, арттан бер дә калмый инде фанатлар. Шуңа күрә үзебез белән 2 охранник алып килдек. Конечно, калмыйлар. Анда бит ашанда алган әйбершен түләргә кирәк. Ярар, ширек финалга үттек. Хәзер инде үзебезнең Әтнәнең бөтен мощын күрсәтергә кирәк. Сез нәрсәләр алып килдегез? Бездә музыкаль номер бар бит. Күрсәтегез? Кайбер татар җырларында күп кеше сүзләрен аңлап бетермиләр. Шуңа күрә без аңлатма итеп күрсәтмәкче идек. Зәйнәп Фахрутдинова медосмотр үткәндә ялгыш йөрәк яздыру өчен 17нче бүлмәгә керә. Я, моның хәтле кызык күрсәтмәгез инде. Әнә. Әзрәк финалга да калдырыгыз. Ату уфалар белән керәшеннәр куркуыннан кайтып китергә торалар.
хәзер әйдәгез безнеңчә, әтнәләрчә Киттек! Безнең тулай туракка Җәүит абыйның капка төбе тапшыруына шикелле любой кеше керә алмый. Безнең Аллага шөкер, әтнәдән техникма кадәр юл салдылар. Ләкин ул тулак йортка кадәр сыймады. Студентым бер көне нәрсә? Ял иттегезме? Ярар, дәвам итик. Күптән түгел Казанда БРИКС уеннары үтте. Күз алдына китерегез. Шуннан бер төркемне безгә әтнәгә кунакка алып кайтканнар. Hello my dear friend, hello. Come to please, come to. My name is Rosina. It's my village, Atnya City. Come to please, come to. It's okay? Okay. Come to. Stop. 1 second. It's okay? Okay. Come to please. Сезнең каршыгызда Әтнә авыл хуҗалыгы техникумы иде. Хөрмәтле жюри әгъзалары, безгә кунакка кайтыгыз. Галушлар барыгызга да җитә. Кайда ұша бу болытлар, кайда бетә юллар, кайда әлегә бездән киткәч юрамдагы малайлар, күреп булырмы аларны? Әйдәгез көчлерәк, әтнәләр! Әтнә шутниклары! Шулай ук, кадерле тамашачы, жюри әгъзалары аңлатып китәм. Шулай ук, яңа команда, яңа такым фестивальдә беренче тапкыр чыгыш ясадылар, шаккаттырдылар. Инде әлбәттә шулай итеп алар ширек финалда. Әйдәгез, нәтиҗәгә күчик. Кемгә нинди смайл күрсәтәсез? Кем нинди смайл күрсәтәчәген? Хәзер Лейна Моңсу, Айваз Моңсу, Рамил елмая, Ринат абый елмая һәм Рамил шулай ук елмая. 3 елмая торган, 2 Моңсу смайл. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйдәгез. Берничә сүз, бәлки әйтерсез. Айваз Садыров. Иң сөйләргә яратучы жюри әгъзасы иде. Егетләрнең, кызларның футболкаларының язуына карыйм да, сез бит Дөбер Шатыр төркеменә дә биреп тора аласыз бу футболкаларны. Нигә? Әсхәт Дөбер Шатыр. Беләсезме, нәрсә җитеп бетмәде? Җитеп бетмәде оешканлык. Кайбер шаярулар яхшы тәкъдим ителәсе иде дә кебек теорияда, сценарийда, ләкин менә җитеп бетмәде оешканлык. Бәлки репетиция җитеп бетмәгәндер. Бераз гына җитеп бетмәгәндер кыюлык. Шуңа күрә бераз кыюрак булыгыз. Әтнәләр алар арчаларның күршеләре, монда арчалар юк. Шуңа күрә мин теге арчалар алга дип әйтә алмыйм. Әтнәләр безнең күршеләр булгач, сезнең өчен җан атам, ләкин билгене ничек бар шулай куям. Уңышлар сезгә рәхмәт. Рәхмәт, Айваз. Булды. Рамил. Мин дә бер-ике сүз Рамил Закиров. Дөресен әйткәндә, мин менә уйлап утырдым, елмая торганмы яки Моңсу смайлы куярга. Мин Моңсу дип уйлаган идем башта, ләкин
ойладым да, менә шушы җитеш репетициялар җитмәү, оешмаганлык, үзенә күрә менә уен барышында нидер импровизация тудырды. Һәм инде залга, менә мин залны шулай ук тыңлап утырдым, залга да ошады, һәм инде шушы нигә бәйләнеп, мин инде елмая торган смайлик куярга булдым. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, алга таба сезгә уңышлар, эшләгез, эшләүдән туктамагыз, репетициялар күбрәк булсын. Һәм инде менә әйтәм бит теге сәхнәдән ул барыбер сизелеп торасыз, әзрәк түгел инде дулкынландыгыз, һәм ул сизелде миңа. Уңышлар сезгә, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Рәхмәт әтнә шутниклары. Так, киләсе спонсорыбызга рәхмәтебезне белдерәбез. Әйдәгез шулай алкышлап. Додо Пицца. Россиядә беренче номерлы пиццерияләр шелтәре. Додо Пицца ул бөтен дөнья буйлап 1000-нән артык пиццерия. Алкышлар, зур рәхмәт аларга. Бүген пицца ашадык. Менә шундый пицца. Искан, яратасыңмы пицца? Әйдә кер безгә, анда бар әле. Все, давай күрешербез. Так, дәвам итәбез. Киләсе тақым теорияда аларның җанатарлары бик күп теорияда. Туктагыз әле мин бит әйтмәдем. Может, алар түгелдер. Шаллы. Юк иде. Шаяртам, шаллар да бар икән. Ярый, әйдәгез, каршы алыгыз. Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтыннан шәлпәрәймәс егетләр тақымы. Татфак! Чакрасы килә, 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 чакр. Хәерле кичләр! Сезнең белән шәлпәрәймәс егетләр. Илнар, син нигә соңга калып йөрисең? Мин имтиханда идем. Бәлки имтихандадыр? Менә нигә мине куып чыгарганнар икән? Егетләр, сизәсезме? Ниндидер мунча исе. Димәк, мунчазды! Чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә. Татарлар Оскарда. Bless you. Будь здоров! Сәламәт бул! О, татарлар да монда икән. Сәлам бажай! Чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә. Күз алдыгызга китерегез авылда булган хәл. Егетләр, яңгыр яурга җыена бугай. Миңа беренче тамчы төште. О, егетләр, бу ялкау. Әйдәгез, киттек моннан. Алда ялкау син бар. Бар, ялкау. Яңгыр гына бит инде ул. Ялкау. Егетләр. Син инде минем улым түгел. Мин ипи артына киттем. Әтәй! Әтәй! Булды, без аерылышабыз. ЗАГСка заявлениене үзем илтеп бирәм. Синнән булмай. Балалар, балалар! Соң безнең бит балалар да юк. Ялкау бит син. Бу вакыйга инде икенче көн бара, ул һаман шунда утыра. Күреп торасыз, ул ялкау. Балалар, артта калмагыз. Бу безнең дөньядагы иң ялкау кешенең һәйкәле. Абый, бу бит Марат Яруллинның һәйкәле түгел. Чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә, чакрасы килә,
Өз алдыңызға кетіріңіз, рисковый кішілер түгерәге. Егетлер, мен мұншаға сағат 12-ден соң кірем. Рисковый. Әмин білесіз ме? Мен әбіге ашамайым деп әйттім. Болдырғансың. Әмин, әне үштен қойтуға морозильниктан тоғықны алып қоймайым. Қатер малай бұл. Алла сақлаған. Әмин, үстелдегі ризықларны тоқтасыз кесем. Рисковый. Сіз білесіз ме? Собир бәрәңгені ұтыртқаншы сатып алабыз деген бабайсына. Урыны жмақта болсын. Урыны жмақта болсын. Қазір зиратта болған хал. Кәші көрінмей бай, кеттік әйді. Сен әсті, кетірген язмасын. Менің бүгін бит өлген күнім. Құтлыйым, брат. Главное сәлеметтілік, өлгенші яша. Подкало. Исән бұл. Бірге бір. Исәнсіз. Ой, яңа кіші келді. Сен бит шонды еш, несі күлдің? Мен Сабир хан бабайға бәрәңгіні ұтыртырыңа сатып алық дейдім. Сіздің білән шәлпіреймәс егітлер тақымы еді. Шәлпіреймеші яшәгіз. Келесі үшрақларға қады! Қоя қоштығыз сіз барығызды. Мұншаны әзірі тұрала. Сөмәгіз, бұл Рахмат. кірәшінлерден. Так, шәлпіреймәс егітлер, татфак! Ну, нәрсе әйтерсіз жюри ағзалары, мұнша кіресі келе ме? О, Лейна уже әзір. Так, біздің... Иғлан етейм. Дүрт күле тұрған смайл, һәм бір йылмая тұрған смайл. Тик Рамил Закиров қына йылмайды. Мұнша яратмы мекен ел? Или татфак? Yok, мен мұншаны бек яратам. Біз тігі вайб супер, атмосфера супер, но меңа юмор жетіп бітмәді. Вот мы не шлетесің. Әйттілер мұнда юморны бәйәлейбіз деп шоңа көрі. Егітлер молодцы, әфәрин, шәп болды. Мұнша кірәсі келе, ол қазір жырны инде біз меңа қалса үйге қойтқашта жырлы яшақ біз. Мұнша кірәсі келе. Ну не шлетесің. Прям күлірлік, прям мен елы-елы күлмәдім. Міне, уш кетерлік болмады дейлер дегенде. Бошқаларда юмор әзірек үйетінде. Әйдегіз, талашығыз. Мен дұрысын айтам, как бы бүтән командаларда вообще мен күлмәгәнем, почти мында малайлар сахнада өзін хужа етіп көрділер, шешек берділер. Рамил Закиров шешек бермәгәнгә үпкәләде. Әйіртеге газеттерді оқырбыз. Лейна, татфакны бітірген. Йо, бітірмәген. Мен әлі ұшады алар менен күлгені тоже, как бы, лайк. Я люблю такое. Рамил Закиров оннан күлмәгәнгә дә үпкәләде. Короче, Уфа, Лейнадан күлігіз, ланы? Һәм Рамил Закировтан. Егітлер матур. Факт. Минем белән дә талашайын. Мен соңғысын ишетмәдім. Кім матур? Егітлер матур. Һәр берсе үзенең амплуасында. Особенно розовый кофточкадагысы ди. Ә миңа яшелдәгесе дә ошады, озын чәчлесе. Алар бит бүген йокламаячак.
Лейна, Неше яш тукта. аларға, неше яш? Ну, көбінде алар студентлар бит. Нешенші точно. курстасыз, егіттер? Қазір уже 4. Уже ярый. 6. Лейна дегенде, барысы да. Әйе, Ринат Рахматуллин, Ринат абай. Жігітлер, молодцы, артистизм, супер. Вообще, актерский мастерство кішілі. Поздравляю, молодцы, рахмат. Мұның білен, Bir gene söz, mında bilasın, beyelегенде юмор belki жетіп bitmegendir koy bir gümün olganda, lakin yigitlerde var koreografiya. Yigitlerde en mühimi tatar tili. Yigitlerde tatar tili yukarı. Hem ayrım olganda alarının jan atarları işinde min bugün beye birdim. Mine munşalalar көтеріп kelgenler hatta. Әйе, нақшылай. Yok, dürüst әйтәсің, Айваз, келішен барлық сөздерің білен, Рамиль, сен жоқтыр, әйтпейсің. Все, рәхмәт жюри әғзаларына, шәлпереймәс егітлер. Рәхмәт. Қазір. Міне біз Қазанда битін қойбір шақта қонақлар келді дейлер. Шоллыдан, мәселен, анда білмеймін. Әлмәттен келелер, Оршадан келелер. Әміне біздің Тотар лигасында ол районнар қонақ түгіл, олар үйде. Әміне бұ егітлер, олар қонақлар, çünkü олар Татарстаннан түгіл. Баршы олығыз. Қонақлар, Өфі шәхәрінен, Өфі деп деймін, башқұртша айтам. Уфа шәхәрінен, или Татарша Өфі бола бетінде. Өфі. Өфі шәхәрінен Башқұрт лигасының жиылма командасы. Баршы олығыз. Бүгінгі ойынға әйюла түркімі келерге тиешіне, но келе алмаған зато инструменттары бұнда. Мұна. Татарстан сәлем! Әйдәгі дейінде команда бұд мінен танышып үтейік. Бұл сыңғыд эт хамақ. Ол татарсалы, башқұртсалы вейс аңлай, но хүйләшә білмей. Әйді, иқтибар иттегіз ме? Татарстан йондоздары бит. Көбігі Башқұртыстандан, бұна мәсәлән Салават Фатхиддинов Башқұртыстандан, Айдар Ғалимов, Хания Фархи. Кәрим, әйткенде, әйін біләң ме? Элвин Грей, әйтмешлей. Бәхет ақсала түгіл, бәхет ақшада. Сәлем Татарстан! Егіттер, менің анда кулис артында бутылка хау тұрайды. Хәзір ол яртылаш буш. Ну, Илхам ағай, яртылаш буш бұлғас. Демек, хин пессимист? Пессимист, пессимист. Хин хәзір көп хүйләшіп тұрған. Башқұртстанға ойындан хоң. Тәпей қайтағы. Чё за биш бармақ мұнда? Иттері бар, картуфы бар. Меня жирный ярамай. Зато меня ярай. Қарағыз, бұл мене құлысты, Ленар. Біләгіз ме, егіттер, оның Башқұртыстанда үйі түрмеге қаршы еше тұрғайны, әйі? Әхәдір неме? Әхәдір үйіне қаршы еше? Хамығы дейсен мүсі, здравствуйте, қайырлы кей сәлем, Казан! Это что за большой кусочек лейны? Это что за бишбармак с картошкой? Бәліш? Зур бәліш. Зур бәліш. Илхам ағай, меня худ бермейхен, сценарийға қоймайхен. Мен хізға посуданы ювам, ашарға бішірем. Ну, қызық енді. Меня гонят. Теге, иламаған балаға имшақ қаптырмайдар тебе, деме. Да?
Birinci akt tamam. Башкортостан егеттері Казанда. İkinci akt миниатюралар. Шулай айтып, қадірлі достар, біз башлайбыз. Роддомда болған хәл. Хей! Айгүл! Айгүл! Шuna несек таптың ма? Әйе! Кімге оқшаған? Ей, һин оны барыбер белмәйһең. Шулай айтып, паркта болған хәл. Асхат! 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 Неме? Анау хаңырау! Қайдан хаңырау болғым? Бұл бет Хади Тақташқа ішленген скульптура кетті қайда? Келі миниатюра тағыла. Роддомда болған хәл. Айгүл! Әу! Таптың мы? Әйе! Шунан қайда болған? Шкаф астында. Әйттім жаңа шкаф. İkinci akt tamam. Üçüncü akt yomgaqlау. Hürmetli туғандар, егіттер һәм қыздар, біз Қазанда ikінші тапқыр. Бірінші тапқыр келгенде бізге 50.000 ақша берділер. Ikінші тапқыр бізге ақша берердер мекен? Вкладывайтесь в Башкортостан! Давайте, алға! Ну, пожалуйста. Башқұрт, татар, бір туған. Башқұртстан, Татарстан, мәңгі мұхаббат! Алқышлар, достар, Башқұрт лигасының жиылма командасы. Шул хәтлік әйтесі сөз бар. Әйтмейші тұрым әлі, әйдегі жюри ағзаларына қарық. Күле Рамиль, Күле Айвас, Елмая Лейна, Күле Ринат Абый һәм Елмая Рамиль. Икі Елмая тұрған, yok. Үш Күле тұрған һәм икі Елмая тұрған. Дұрыс? Так, рәхмәт жюри ағзаларына, әйдегіз күшебіз. Бірнеше сөз. Башқұртстаннан келділер бет, Уфадан, әйдегіз, бірнеше сөз әйтігіз. Бірнеше матур сөз. Біріншіден, хөрмәтле башқұртлылар, келгенігіз үшін Ирақ араларını яқын етіп, сізге зур рәхмәт бар Татарстан халқынан. Менә шушында келу, инде өзі зур жиңу, һәм менә шыннан да сіздің команданың ұйышқанлығы көрінді. Қойбір жерінде шыннан да бәлки әлі әзірләп піші бітмәгәндір, ләкин менә сіздің шыннан да тігі актерлік ұсталығы сезілі команданың ұйышқанлығы. Әгер де сіз алға таба біздің ойынның финалына қадар келсәгіз, жетсәгіз, мен бек шат болар едім, чөнки сіздің әлі бүтін потенциал шунда көрінәшектір деген зор үміт бар. Менә Рамил да әйткән иде бит, стратегия белән дип. Миңа калса, Башкортстан егетләре дә, кызлары да шушы стратегия белән киләләрдер. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт Айвас. Жаль, алар сине аңламады. Или аңладылар икән? Аңлаганнар.
Рамил Закиров. Қайда Рамил? Әйе, тұрып сөйлерге құштылар мұнда қазір. Сен бит ялқау түгіл әйді? Жоқ, мен ялға түгіл. Меңа бек шады ойын. Ну, нешек деп айтасың? Бүгін менә минем үшін, білмеймін, хейт болса, бұлыр меңа қарата. Ну, мен бүгін не үшіндір менә шорқылдап, менә шушы смайликны қойырдай команда болмады менем үшін. Білмеймін мен. Бәлки теге билгеләр күбрәк булса, градация теге нирәк бүленгәнрәк булса, бәяләр бәлки нирәк булыр, бүтәнрәк, но минем менә бүген шундыйрак булды. Агымын сезгә өфелләр бик зур рәхмәт. Чыннан да менә Айваз әйткәнчә күренеп тора, репетициялар теге четко, отточено, бөтенесе һәрберсе белә нәрсә эшләргә, нәрсә сөйләргә. Бик зур рәхмәт сезгә. Шәп булды, миңа ошады. Рахмет Рамил Закиров. Булды бұғай бұл, дейме? Булды бит. Рахмет үфі. Рахмет үйі, все. Yok, siz Irak gitmeyiz çünkü men barlık takımlarını hazır şakıram sahnege. Takımlar, alkışlap karşı alığız. Takımlar sahnege. Eydegiz, eydegiz, eydegiz. Hey! Так, ну нәрсе, әйдегіз ойынға нәтиже ясыбыз тиз арада қысқа ғына спичлар білән, қысқа ғына сөзлер білән, бірнеше жүмледе Айвазға айту менің бұл. Сен башлысыңдыр бит, Айваз. Ойын нәтижесін әйдегіз. Так, біріншіден барығызға да естәмісіз. Сәлем, қайырлы Рамил Актиев, әйді Рамил. Шыннан да менә олты командадан дүртісі генә безнең ярым финалга чыгачак. Инде безнең смайларны күргән кешеләр аңлагандыр нинди командалар. Без инде үзебез аңладык һәм инде әлеге илемен җиңгән командада да аңладык. Шуңа күрә көтәбез Руслан синең нәтиҗәләрең, син әйткәнне. Мин менә командалар турында әйтәм, миңа бүген бик ошады, бик нык ошады Өфе командасы. Дуслар, да. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, сезнең менә тәҗрибәле КВНщиклар, шуннан да менә сезнең конферансье вообще просто супер. Көчле алкышлар. Yok, син түгел. Менә бу конферансье турында әйтәм мин. Зур рәхмәт сезгә, Өфе шәһәре. Шуннан да без Өфе шәһәренә берничә тапкыр бардык. Әкәмәт КВН командасы белән, Тукай җыелма командасы барды. Без үзебезнең җыелма командасы белән йөрдек. Шулай ук җиңгән уеннар да бар, җиңмәгән уеннар да бар. Дуслар, бүген менә шулайрак булды. Шуннан да менә Айваз әйткәнчә, чуть-чуть җитмәде. Абылай фестивальда сіз иң яхшы команда идегез, һәм инде ярым финалда көтәбез сезне. Шулай ук тагын да күп дәрәҗәлек, нык дәрәҗә белән килергә. Һәм инде шәлпрәймәс егетләр, бүген дуслар, сез чыннан да алар безнең Казан яшьләре лигасында да уйнадылар. Анда без аларга берничә тәкъдим әйттек, әйме. Менә дуслар, сделали выводы. Афарин, бүген бик кызык иде. Ялкау турында вообще просто көлеп үләрлек. Молодцы. Татфак ут. Рәхмәт Рамил Агдиев. Ну, Сарман, просто йөрәкләр. Бу минем туган җирем. Команда. Рәхмәт. Рәхмәт Рамил Агдиев. Дәвам итәбез. Һәрбер жюридан берничә сүз. Шуны әйткәндә, Ринат абый, сез. Ринат Рахматуллин. Рәхмәт. Тагы бер кат хәерле кич, командалар, рәхмәт сезгә выступлениелар өчен. Но мин дә менә Рамил кебек Өфе миңа бик каты ошады. Ул башкирский китаец инде үзе бер да молодцы, рәхмәт сезгә. Менә шулай Татарстан белән Башкортстанны ялгап,
күперләрне турылап килгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Миңа менә шул Өфә шалы һәм Чаллы егетләре. Шәлпәрәймәс егетләрме әллә? Да, татфак, да. Татфак, молодцы. Рәхмәт. Рәхмәт, Ринат абый. Дәвам итәс. Рамил Закиров. Файда Рамил. Исәннәрмесез, хәерле кичләр, инде кунаклар, караучылар. Әйдәгез, командалар, тамашачыларга да бер алкышлар бирик әле. Бик зур рәхмәт, менә бит. Шулай итеп залны тутырып килгәнсез. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Командалар, сезгә аерым бик зур рәхмәт. Уен барышында күренде, кайбер командаларга репетициялар җитмәде, кемнеңдер тәҗрибәсе җитеп бетмәде. Ну әйтәм бит, теге бәяләр градациясе шундыйрак. Минем билгеләр бүген шундый булды. Гомумән уенга кагылганда, уен миңа бик ошады, бик зур рәхмәт командалар сезгә. Һәм инде оештыручыларга, Руслан, сиңа бик зур рәхмәт. Бик матур алып барасың. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рамил Закиров булды. Лейна, әйдә Лейна. Хей! Әле уенның кәефенә кирип кенә җитәм әле вот. Шуңа күрә икенче тур кызыграк булыр дип өметләнәм. Мин бит әле теге беренче тапкыр гына белмим даже. Ну, менә минем уйлавымча, һәрбер командада бер органичный кеше бар имегез. Менә шул органичный кеше вытягивает бөтен команданы. Белмим, дөресме бу мнение, юкмы? Тагын нәрсә әйтәсе килде. Рәхмәт инде сезгә. Рәхмәт инде сезгә минем концертка килгән өчен. Рәхмәт. Әйтәсе килгәне әле тагын брендин дидер не то билге куйсалар сезгә, сез әле шундый яшь. Минем яшьтә инде сез, в принципе. Мине дә гел шулай итеп хейт иткәч, минем наоборот иштән дидер стимул, теге все вперед. Поэтому ике команда хәзер китергә тиешме, шулай бит? Әйе. Шул киткән команда тагын да лучше булачак. В принципе, по теории. Поэтому кайгырмагыз, если что. Все, икенче уенны давайте прям зажигать, ладно? Рәхмәт, Лейна. Лейнаның һаман уенда, икенче уенда шул ук командалар катнаша дип уйлый Лейна. Ләкин шунысы бик кызганыч, икенче уенда Лейна булмаячак бит әле. Ул аны белмидер әле. Ул аны үзе белмидер әле. Көтәле, бу командалар уйнамыш әле үтә. Алар да уйнамый, син дә жюрida түгел. Сау булыгыз. Айваз, нишлисең син? Кәефен бетердең бит. Әнә теге бар иде зираттагы миниатюра. Синең турыда иде ул. Нәрсә әйтим инде? Беренчедән зур рәхмәт командаларга һәм тамашачыларга. Чөнки кайбер вакытта командаларның ничектер килеп бетмәгән юморында тамашачыларның алкышлары күтәреп җибәрә һәм безгә дә жюрига шул мизгелдә ничектер яхшырак уйларга җирлек була. Бу теге була бит закадровый голос, закадровый смех. Шуның кебек. Шуңа күрә зур рәхмәт тамашачыларга аерым алганда. Ике команда белән сабалашачакбыз, ләкин бер дә борчылмагыз, безнең инде күп тапкырлар сыналган хәл. Менә шушы уеннан төшеп калсагыз да, гомумән алдагы сезонга карата ниндидер нәтиҗә ясамагыз. Тагын кайтыгыз. Безнең бик күп командалар шулай төшеп калып, кайтып хәтта чемпион булганнары бар. Шуңа күрә сез моны белеп торыгыз. Бу сезгә үзенә күп сабак. Менә Башкортстанның чыннан да конференциясенә килгәндә, безнең бит уенда бүген чыгып алды Шамил Абигалиев та. Братаны менә шушы конференцияның. Сезгә надо держаться вместе. Син думаешь, аларның чатлары бар? Миңа калса алар сәхнә артында да бергәләп теге сөйләшеп торганнар. Аларга хәзер берләшергә кирәк, яңа командага һәм рәхәтләнеп күрсәтергә кирәк миниатюралар. Рәхәтләнеп, менә это ваше. Гафурны да алыгыз командага. Аңламадылар алар, калганнар түгел. Без беләбез. Менә Гафур үзе. Юк, Гафур түгел ул, Уфа. Татфак менә эталон татфакның теле. Беләсезме, калган вакытта кешеләр менә уйнаучыларның ниндидер сүзләре, татар сүзләре, басымнары кулакны кисә бераз, әйме? Менә андый вакытта ике фикер. Беренчесе син юморны да бәялисең, икенчедән шул вакытта дөрес яңгырамаган татар сүзен дә бәялисең. Менә Татфакта андый бер юк. Чиста итеп бәяләү аларның телләренең камиллегеннән. Шуңа күрә бархаларга үрнәк булсын дип тел мәсьәләсендә татфак егетләре. Зур рәхмәт. Ләкин башкортлар да бит чын башкорт телендә сөйләделәр. Аларга да зур рәхмәт. Әйе. Әле бит иң кызыгы, менә мин карыйм аларны. Аңлыйсың бит, чыннан да барысын да аңлыйсың. Уртасында где-то миниатюраның уртасында.
Оңлый башлыйсың бүтін әйткән сүзләрен. Безнең татар лигасы ул гомумән бик уникаль күренеш. Безнең монда башкортлар килеп башкортча сөйлибез, аңлыйбыз, казаклар килеп казакча шаярдылар. Бишәрчә сөйләшәләр бит әле. Чыт-чытып. Даже Агдиев алып барганда Агдиевны да аңлый идек бит. Все, туктат. Туктат стындабыңны. Зур рәхмәт, иптәшләр. Миңа калса сезон әйбәт. Башында менә шулай әкренәп кирип китү була. Алда безнең зур матур сезон көтә, зур уен барыгызга да уңышлар. Ура, рәхмәт. Рәхмәт, Айбас. Кем калды безнең? Калма, барысы да әйтте. Рәхмәт жюри әгъзаларына. Хәзер инде нәтиҗәләргә күчәбез. Алкышлыйбыз, нәтиҗәләр. Әйдәгез, мин шул алга, ярым финалга үтүче командалар турында гына әйтеп китәм. Ярымы 4 команда. 4 команданы атыйм хәзер. Беренчедән, бүгенге уенда беренче урын яулаган Шәлпәрәймәс егетләр. Татбак. Егетләр, 50 меңгә бәләкәй генә мунча төзүсәгез дә була. Ну, по крайней мере, фундаментын ниләрен күтәрә аласыз. Икенче урын һәм икенче такым Өфе, Уфа. Һәм 3-нче, 4-нче урында безнең Крәшеннәр һәм Сарман. Шулай итеп, дуслар, кызганыч, без Әтнә шутниклары һәм Суган сыры такымнары белән сау булашабыз. Әйдәгез, аларга көчле итеп алкышлар бирик. Алар чыннан да әфәрин, молодцы. Бу елны гына туган такымнар бит ул, дуслар. Беренче адымнарын ясыйлар. Уже ширек финалда шундый матур концерт күрсәттеләр. Алкышлар Суган сыры. Алкышлар Әтнә шутниклары. Әтнә шутниклары менә алар. Яви, дуслар, шушының белән бүгенге уеныбыз, ширек финалыбыз, беренче ширек финалыбыз тәмам. Сезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт, караганыгыз өчен зур рәхмәт, чыгыш ясаганыгыз өчен зур рәхмәт, жюриларга рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Әйдә, шаяртны карагыз. Карагыз. Татарча сөйләп. Рәхмәт. Әйдәгез, бергәләшеп. Yaradam, seni Tataristan, Balkanların üçün yaradam. Başkırsan çıktı mı? Kukerep, yeşil yeşnep yavram, Yandırların üçün yaradam.